19 ноябрьдә минең ике туган апайым Сәлимә Илдар кызы Кинябаеваның тууган көне. Уга 13 яшь тула дип башлана безнең редакциягә килгән сираттагы хат. Уны Өфө каласыннан Алена Шелепина язып җибәргән. Сәлимә башкаланың Фатима Мустафина исемендәге 20-нче гимназиясендә укый. Бер үк вакытта Александр Тюлькин исемен йөрткән балалар художество мәктәбендә белем ала. Ул буласак рәссам, скульптор. Сәлимә апайымдың рәсемнәре менән пластилин һәм балсыктан эшләнгән хындары барыбызны ла хокландыра. Укуында ла хынатмай апайым яйгы каникулдарда без авылда картина эргәһендә күңелле үткәрдек. Аш-һу әзерләүдә ярыштык, баксала яшелсә үстерештек, туйгансы һыу индек. Мин апайымды бик яратам һәм уның менән горурланам. Сәлимә апаһын туган көне менән котлап, Алена безгә видео котлау да алган. Һәм кадерле туганна йыр бүләк тапшырдыла үтенгән. Без уның теләген ихлас күңелдән үтәйбез. Хөрмәтле тамашачыбыз, Өфө каласында яшәгән Сәлимә Кинябаевага һеңлеһе Аленаның котлавын тапшырабыз. Дорогая Салима, поздравляю с днем рождения и желаю счастья. Нисек барһаң, тик шулай бул. Окшама бүтәндәргә. Теләгәндә иркәләп ал. Әрләгән килһәрлә. Хагынганда Hagandam tip harau Muyandarama dünyalarında Unutup yali Uyandaramda şatlanganda Şarkıldap göl hasretin bulha kaygır Udın yanhan inninele yalkının menen yandır Nisek barhan Тик шулай бул. Кыланма, кыландырма. Төз юлдала бұрғылана. Бары тик йылан гына. Агынганда Hagandam tip harau Muyandarama dünyalarında Unutup yali Uyandaramda şatlanganda Şarkıldap göl hasretin bulha kaygır Udın yanha